Менә бейек ватанны саклаучылар көне дип мин үзем армиядә хезмәт итмәдем бугай. Әйттем микән хәтерләмим мин точно. Бугай иринде мин үземчә. Хәзер шулай армиядә инде бу бер детлар диләр бит инде. Карт солдатлар яшь солдатларның ашамлыкларын талыйлар икән инде. Ашарга бирмиләр, кимсетәләр. Һәр армиядә шулай бит инде. Әлбәттә канәгать түгел җегетләр, яшьләр. Торалар да жалоба язалар. Жалоба генералга хәтле барып җитә. Генерал инде эзләргә була. Килергә була, тикшерергә әйбәт кенә. Карт солдатлар белеп алалар, яшь солдатларны җыялар да әйтәләр икән. Әгәр дә мәгәр берегез кыек сүз ычкындырса, хезмәтегезнең соңгы көненә кадәр җүнле көн күрмәячәксез дип. Нишләсен яшь солдатлар? Берәй эшләп алмый. Генерал как раз җитә, обед вакыты ашап утыралар. Генерал йөри. Ассаламу алейкум дуслар, яшь солдатлар ничек хәлләр? Дигләр ашап утыра. Әйбәт иптәш генерал, Аллаһка шөкер. Ашау җитәме? Җитә иптәш генерал, артып та кала әле. Артып калган нишләтәсез? Ашап бетерәбез, җитми дә кала әле дип әйтә.